Яңа елга санаулы көннәр калып бара. Инде һәр кем бәйрәм табыны турында уйлана башлагандыр. Мин исә үз чиратымда сезгә ярдәмгә килермен. Һәм игътибарыгызга мандарин дип исемләнгән салат рецептын тәкъдим итәм. Оның үшін бізге тауықның ақ ите, сарымсақ, сыр, майонез, кишер һәм йомырка керек булачак. Беренче эш итеп без тауық итен шакмаклап турыйбыз һәм аның өстендә угычтан сыр һәм йомырка булырга тиеш. Һәм әлеге массаны бер кырыйга куябыз. Аннан соң кулыбызга азык-төлек пленкасы алабыз һәм әлеге пленкага угычтан уылган кишерне җәябез. Һәм шуннан соң алда куелган массаны кулыбызга алып, мандарин формасында без йомарлый башлыйбыз һәм нәтиҗәдә безнең каршыбызда мандарин килеп чыга. Яңа елда бәйрәм табыннарыгыз мул булсын, хәерле еллар килсен һәм иң мөһиме могҗиза янәшәгездә йөрсен.